Сынауларсыз тормыш, тормыш түгел, дип язган бөек фәлсәфәче Сократ. Беренче җитди сынаулар быел абитуриентлар һәм мөгаллимнәр татып караячак. Эфирда Белем дөньясы, алдагы минутларда. Туры эфирда узган имтихан. Татарстан студентлары белгечләрне нәрсә белән таң калдырган? Киләсе буынга васыять итеп, бишенче сыйныф укучысы ничек 11 буын шәрәҗәсен төзи алган? Путин оныклары һәм Миңнехановның бала чагы. Интернетта тагын нинди кызыклы вакыйгалар булган? Киләсе атна күп кенә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен зур сынаулар атнасы булачак. Элек алар имтиханнарын тапшырып, чыгарылыш кичәләрендә күңел ачып, аннары гына документларын югары уку йортларына тапшырсалар, хәзер исә барысы да киресенчә булачак. Югары уку йортлары документларны кабул итә башлады инде. Тиздән Россия күләм чыгарылыш кичәсе дә узачак. Туры эфирда укучыларны танылган артистлар котлаячак. Аннары исә 25 нче июльгә кадәр дәвам итәчәк имтиханнар чоры башланачак. Бу темалар хакында без киләсе чыгарышларда сөйләрбез. Шул ук арада Мөслим политехника көллияте студентларына имтиханнарны туры эфирда тапшырырга туры килде. Россия Мәгърифәт министрлыгы WorldSkills Россия хәрәкәте белән берлектә онлайн-марафон үткәрде. Илнең 13 төбәгеннән 15 көллиятне тәмамлаучылар имтихан тапшыруның реаль процессында катнашты. Фәрхәт Вагыйзов бу тракторны үзенең биш бармагы кебек белә. Бик кадерле шул ул аңа. Хәтта күз йоммыйча да тимер атын сүтеп корыр иде. Техниканың һәр өлеше аңа бик кадерле. Тимер атына бөтенләй башкача яратып карый бит ул. Ә яраткан шөгыльләрендә тагын да үсү өчен студентларга мөмкинчелекләр дә бихисап. Белемнәрен тагын да ныгыту максатыннан Сарман районы аграр көллияте техника паркында Мөслим политехник көллияте чыгарылыш укучылары демонстрацион имтихан тапшырдылар. Гади экзамен биргәндә инде без баш белән уйлап эш итәбез. Ә бу демо экзамен вакытында э, практик эш эшләрен кулланабыз, техника көндәлеген тикшереп эш күрсәтәбез. Э, безне инде укытучыларыбыз экзаменнарга теге ныклап өйрәтәләр. Киләчәктә шушы эш белән районыма хезмәт итәргә итәчәкмен. Күптән түгел Россия Мәгариф һәм фән министрлыгы WorldSkills хәрәкәте белән берлектә ачык демонстрацион имтиханнар көне кысаларында онлайн-марафон үткәргән иде. Бу имтихан тапшыру процессының турыдан-туры трансляциясе илнең 13 төбәгеннән 15 көллиятне колачлады. Онлайн-марафонда безнекеләр Татарстан Республикасы да катнашты. Егетләр һич сынатмадылар, берсе дә төшеп калганнардан түгелләр. Процесска әзерләү инде балаларның, әйтик, башлана Трактористлар әйтик икенче курстан, техник механиклар да икенче курстан инде чыга башлар шул безнең учебный базага парк ягына техниканы өйрәнәләр. Э, үзебезнең э, көчле мастерлар белән. И шуңа әйтәм бит, нәтиҗәсе дә бик яхшы безнең студентларның. Гомумән, соңгы елларда демонстрацион имтихан урта һөнәри белем бирү системасында актив популярлык казана. Ул студентның күнекмәләрен күрсәтә һәм осталыкларын ача ала. Мондый имтихан реаль җитештерүгә максималь якын булган шартларда студентның осталыгын турыдан-туры күзәтүдән гыйбарәт. Демонстрацион имтиханның үзгә яклары күп. Мәсәлән, гади имтихан тапшырганда студентлар профессиональ стандарт таләпләренә генә нигезләнеп эшләсә, демонстрацион имтихан исә программаларда яңа техниканы өйрәнү белән аерылып тора. Аларның барлык һөнәрләрен күреп, оценка бирергә тырышабыз инде. Бер баллны да киметергә тырышмыйбыз, алар ягынарак эшләргә тырышабыз, чөнки алар моннан нәрсәдер тагы өйрәнебрәк тә китәләр, өстәмә. Алар таләп барын беләләр, укыганда ук инде. Сарман аграр көллиятендә демонстрацион имтихан тапшыру 16 майда башланып киткән. Алар һәр көнне ике студентны кабул итәләр. Ике модульдән торган өчәр сәгатьлек имтихан тапшыра алар. Ә экспертлар булып чит районнардан килгән укытучылар билгеләнә. Барысы да гадел, шуңа күрә студентлар каушап калмасын өчен аларны ныклап әзерлиләр. Основной югары белем белән дигән сыман техник ягын яхшы өйрәнеп киләләр инде. Чит җиргә килгәч тоже читен бит инде ул. Алар 60 километр арага монда килеп бирәләр экзаменны. Чит җир әле өйрәнергә кирәк. Алар әйбәт бирәләр, каушап калмыйлар, техникаларны бөтенесен кабызып, көйләп, регулировать итеп куялар. Укуны тәмамлаганда студентларга демонстрацион имтиханнар нигезендә Skill Passport дигән документ тапшырачаклар. Монда аларның хезмәте баллар нигезендә күрсәтеләчәк. Яхшы эшкә урнашуда да аның әһәмияте зур икән. Техниканы үзләштерү өчен студентларга гаять күп мөмкинлекләр биргән мондый сынау этаплары киләчәктә аларга үз юлларын табарга һичшиксез ярдәм итә. Базарлы Матак мәктәбенең бишенче сыйныф укучысы ата-бабаларына нинди сынаулар аша узарга туры килгәнен ачыклаган. Данил Әһлиуллин әтисе һәм әнисе ягыннан унберенче буынга кадәр нәсел шәрәҗәсен төзегән. Үз хезмәтен ул татар телендә башкарган, матур итеп бизәгән, шәрәҗәләр бәйгесенә юллаган һәм җиңгән. Күпме көч һәм вакыт түккән малай бу эшкә. Әлеге эш һәр өлкән кешенең дә кулыннан килми бит. Данилның ата-бабалары кемнәр булган? Үз тамырларын малай озак эзләгәнме? Бу хакта киләсе сюжетта. Без Әлки районы Базарлы Матак гомуми урта белем бирү мәктәбендә. Әлеге мәктәпнең бишенче сыйныф укучысы Данил Әгълиуллин үзенең 11 буын нәсел шәҗәрәсен ясаган. Әлеге процесс ничек барган, бу идея малайга ничек килеп туган? Хәзер барысын да сезнең белән бергәләп белербез. Киттек! Данил Базарлы Матак гомуми урта белем бирү мәктәбенең алдынгы укучыларының берсе. Дәресләрдә һәрвакыт кызыксынып тыңлап утыра, ди аның турында укытучылары. Дәрес әзерләргә дә, буш вакытын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә дә өлгерә ул. Күптән түгел әби белән бабасының туган көннәренә нәрсә бүләк итергә дип баш ватканда, Данил ике дә уйламый әти-әнисенә, Әйдәгез, нәсел шәҗәрәсе ясыйк, дия. Минем җиде буынна җиде бабай бар. Беренчесе Аид, икенчесе Вәзир, өченчесе Фәйзулла, дүртенчесе Ярулла, бишенчесе Әхлиулла, алтынчысы Гарифулла, җиденчесе Таһир, сигезенче Дамир и тугызынчы Данил. Нәсел шәҗәрәсен ясауга Данил бик җаваплы караган. Ул инде күбесенчә үзенең яшьтәшләренең исемнәрен туплаган. Әһлиуллиннар гаиләсе бу эшкә ныклап алынгач, үзләре генә башкарып чыга алмаслар дип махсус белгечләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Һәм хәтта нәсел китабын да бастырып чыгарганнар. Әби-бабайларыбызның нәсел тамгасы булган, кемнеңдер көрәк формасында, кемнеңдер сәнәк формасында, кемнеңдер ике таяк формасында бик кызыклы Туу турында таныклыкларыннан монда мәгълүматлар бирелгән, күрсәтелгән, үлү турында да метрикаларыннан күрсәтелгән инде. Данил бик тырыш егет, спорт белән шөгыльләнә, музыка мәктәбенә йөри, төрле кул эшләнмәләре ясарга ярата. Шул ук вакытта үзе бик тыйнак. Мин Резьба по дереву кружогына йөрим. Без анда төрле әкиятләргә төрле персонажлар ясыйбыз. Мәсәлән, менә Тукай әкиятләренә мин Шүрәле ясадым. Буратино мультфильмына мин Буратино картинасын ясадым. Ә Данилның иң яраткан шөгыле, гармунда уйнау. Бу сәләт аңа буыннан-буынга күчкән. Чөнки әтисе дә, бабалары да җирлекнең иң оста гармунчылары булып саналган. Данил да мәктәбендә баян түгәрәгенә бик яратып йөри, үзенең аеруча яратып башкара торган көйләре дә бар. Шуны да әйтеп үтергә кирәк, Данил әле Әлки районы уздырган Минем шәҗәрәм конкурсында катнашып, беренче урынга лаек булды. Саф татарча, матур бизәлешләр белән ясалган бу нәсел шәҗәрәсе чыннан да бик гаҗәеп килеп чыккан. Насколько я знаю Данила, это очень любознательный. Данил бик кызыксынучан, акыллы, сәләтле бала. Мин аның уңышларына бик сөенәм. Ул без дәресләрдә өйрәнгән идеяне күтәреп алды. Җәмгыять белеме дәресләрендә без гаиләне өйрәнү белән бик тыгыз шөгыльләндек һәм, әлбәттә, шәҗәрә төзү серләрен өйрәнүгә дә бик күп тема багышладык. Данилның әби-бабасының юбилейларына әзерләнгән мондый шәп һәм истәлекле бүләккә бөтен кунаклар да таң калган. Ә иң мөһиме, әби белән бабай бик канәгать. Данилның хыялы тормышка ашкан. Бүгенге көндә әти-әниең ягыннан 11 буын нәселеңне белеп яшәү үзе бәхет бит. Чөнки ата-бабалы кеше, нык тамырлы имән. Ике президентның, Россия һәм Татарстан президентларының эчке серләре. Владимир Путин оныклары белән ничек аралаша? Рөстәм Миңнеханов Татарстанның кайсы почмагын сагынып кайта? Болар хакында Нияз Рахман. Алдагы минутларда аның традицион рубрикасы, гадәттәгечә, ул интернеттагы белем дөньясы һәм балачакның күңелле мизгелләре турында сөйләп үтәр. Сәлам, дуслар! Июнь тәмамланырга инде берничә көн кала. Димәк, җәйнең беренче ае да артта кала дигән сүз. Эх, күпме көтәсең дә, уза да китә шул. Шуңа күрә вакытны заяга уздырмагыз, күбрәк урамда, саф һавада йөрегез, рәхәтләнеп ял итегез. Ә интернетта булган иң кызыклы яңалыкларны бары тик безнең сәхифәне карап та танышып була. Иң кызыклары хакында алга таба. Президентка шалтыратып буламы? Әлбәттә, бары тик аның өчен Владимир Путинның оныгы булырга кирәк. Федераль каналларның берсендә чыккан әңгәмәсендә ил башлыгы моны үзе раслый. Журналист оныкларыгыз Кремльгә шалтырата аламы дип сорый. Шалтыратып хәлне белеп торалар, ди президент. Сюда, в рабочий кабинет, могут попасть, может быть, какие-то поделки ваших внуков, что они вам дарят? Могут ли они вам сюда позвонить и дозвониться? Дозвониться могут, они дозваниваются. Кое-что они мне дарят, это у меня есть, но не в рабочем кабинете, а, скажем, в комнате отдыха. Часто дают с ними пообщаться или совсем редко? Редко, но я с ними общаюсь, конечно. Безнең президент та читтә калмый. Рөстәм Миңнеханов әле күптән түгел генә блогерлар белән очрашкан иде. Анда Татарстан тарихы дигән интернет-проектны тәкъдим иттеләр. Әлбәттә, мондый очрашулар барышында төрле кызыклы сораулар да яңгырый. Президент үзенең балачагы хакында сөйли. Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, баланың нинди мәктәпкә баруы бик мөһим. Моннан тыш гаиләдә дә күп нәрсә тора. Әби миңа әти ничек тәрбияләгәнне, ә әнинең нинди хезмәт яратучан булганы хакында сөйли иде дип искә ала. Балачагында иң яраткан урыннары хакында да онытмады ул. Но вот это место, где в лесу мы родились, это, наверное, самое такое сказочное и приятное место. К моему стыду, вопросы школы в нашем доме моя жена ведет. Мне очень стыдно, хотя я стараюсь там появляться время от времени. Пермь егетләре кинода төшү генә түгел, ә рекордлар да куя. Сүз 22 яшьлек Денис Лиходед хакында. Ул 30 секунд эчендә 57 тапкыр үз гәүдәсен күтәрә. Икенче төрле дип әйткәндә, отжимание ясый. Бу Денисның беренче генә рекорды түгел икән. Узган елны ул, мәсәлән, скакалкада 2508 тапкыр сикереп, Россия рекордлар китабына керә. Менә бит нинди егетләр бар Пермьдә. Реальные пацаны кинофильм геройлары көнләшерлек. Егетләр генә түгел, ә кызлары да шаккаттыра Пермьнең. Мисал өчен, 6 яшьлек Даша Касумова «Ну погоди» мультфильмының дәвамына каршы имза җыя икән. Ул шәһәр кешеләренең фикерләрен сорап, аларны бергә туплап, Россия Мәдәният министрлыгына кадәр җиткерергә уйлый. Эш шунда ки, әлеге легендар мультфильмның дәвамын төшерергә җыеналар. Ул 1969 елдагысына бөтенләй охшамаячак. Бүре тәмәке тартуын ташлый һәм яңа геройлар да барлыкка килә. Барсук Тим, Керпешук һәм Кыр кәҗәсе Уля барлыкка килергә тиеш. Кыз, әлбәттә, исә бу яңа мультфильмның без яраткан Ну погодига бернинди катнашы юк ди. Эх, сагынырбыз инде үзен. Ну, заедь! Ну, заедь! Ну, заедь! Ну, погоди. Үзебезнең КАМАЗ автозаводы да балалардан башка булдыра алмый, дөресрәге, аларны кечкенәдән үк кызыксындыралар. Заводта КАМАЗ Бука дигән проектны тормышка ашыралар. Дәрестә төрле сораулар бирелә. Мәсәлән, КАМАЗ символы булган аргамак нәрсә ул, арматизатор нәрсә? Балаларның җаваплары шактый кызык килеп чыга. Кем белә, бәлки алар арасында булачак КАМАЗ төзүчеләр дә бардыр. Что такое амортизатор? Амортизатор. Я не помню. Я думаю, то, что это, ну, какая-то вещь, помогающая работать двигателю. Он нужен для того, чтобы наблюдать за запасом горючего, нет? Бүгенгә менә шулар иде. Алга таба да безнең рубриканы карап һәм күзәтеп барыгыз. Очрашырбыз. Тапшыруыбызның кайбер сюжетларын күрми калсагыз, аларны социаль челтәрләрдә таба аласыз. Безнең рәсми аккаунтларыбыз барлыгын онытмагыз, комментарийлар калдырыгыз, темалар тәкъдим итегез. Киләсе чыгарышларда без бердәм дәүләт имтиханнары ничек узганы турында сөйләрбез. Сезнең өчен югары уку йортлары буенча навигатор булып алырбыз. Ә әлегә Сократ сүзләре белән саубуллашыйк. Дөньяны урыныннан күчерергә телисең икән, башта үзең селкенә башла. Бу фикергә өстәп әйтерлек сүзләр артык кебек. Киләсе очрашуларга кадәр.